الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدمت له خزرت وتماشى شلارة إفر دائما نصر يقدين تبشرو إن شاء الله سيدان كل ديش كان سر ولارغا شوش استودي بس ده استاذلار بس إمام نار بس مختصب لار بس بلن جواب تبترغان تبشرو إن مختصب لار بس ديب يقانا أيت بدم شين كي بوجن جبز دين تبشرو ده إن مختصب لار وتراد بيتين إمام مامادش رايدن إمام مختصب شلا يهال مامادش صفوز بيستسن رحم لمشيتن إمامه إلهام حضرت من غليف إن إلهام حضرت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن إلهام حضرت إشراش الله برنشة خمسة وبول ما صن ديجن تلقت علدا نقيت بقية سكيلة الله تعالى من دشراش تران إشن تجب سيس غير رحمة له إن تل أشخاص الله بيرب شو سرول الله غدا فائدة له جواب الله درج جواب الله جواب قتال نصب صيدا من إن شاء الله الله أمين شابسون من تحت ما صن أمين شابسون من إسكا غنا تشرو تسلم كلا خرمة ده تماشى شلا ربزغا أجر ده لسنين سر الله رزق الله مصر البت الله نيولي الله أساس إكران ده كوراسس بزنن أدرس بزنا إن شاء الله ألارنا ألب شو شو استودي بزغا كي جان خزرات ده بزغا تبشر بز حضرات إنه زق قصص من شبرين شسرو جمعة وغزو وقتن ده شبرت خنا إبتاشن بلن سليش بطرقة ياريما ده بسرع دهن популяр сұрау деп айтарға керек енді мына көбірек сұрау түгел мына көбірек хазіретлер енді кесету боларға айтарлар енді шүнкей қой уақытына намаз уақытында шыннан дағын иә ол тек бірінші тапқыр келген бола намазға иә ишетіп бітірмей шул жұмға уағазы уақытында нәрсе деп айтты ол деп те өріліп өріліп сұрай бабайлар арасында да бола ол яштар арасында да бола Әмі намаз уақытында, әлбәтті, уаға сөйлеген уақытта сөйлешірге ярамай, сөйлеші отырға ярамай. Кім намаз уақытында сөйлешсе, аның намазы қабыл болмай, дұрыс болмай. Хатта сөйлешіп отырушы кішіге 5 метр деп айтушының да намазы намаздан кетмес деп келе хадистерді. Кесетуде ясарға ярамай. Фақат тыңлап тұруға керек, уағаз сөйлегенде, хүтбе сөйленген уақытта тыңлап тұруы тиешілі. Хатта енді міне, әгер де имам мінберге шығып отырған екен, кіші мешітке келіп кірді екен, көре имамны мінберде болуын. Ол енді хатта мешіт намазында, бірне нәфіл намазда оқымай, келіп қушылып тыңлай башлай. Бірнінде сөйлешмесе, бір кімге сәлем бермесе, шыпырт қана кіріп, отырып тыңлай башлай. Мәсәлән, имам мөндәргә чыгып, мин басыр алдыннан бурылып сәлам бирсә, әле сәлам кайтырга ярыймы? Менә әле ул мөндәргә басмады, баскычка дип әйтеңде, ләкин менә басыр алдыннан гадәттә сәлам бирәләр бит инде, ул вакытта әле сәлам кайтырга ярый дип хәзрәт кемсенә. Әйе, имам сәлам бергәндә инде арадан бер кеше сәлам җәмәгать күп җыелган җирдә бер кеше сәлам кайтарса дитә, анда бөтен кешенең сәлам бирүе мөһим түгел. Менә хәзрәт әле шундый очраклар була. Безнең алхамдулилла бит инде Татарстан җирлегендә, Татарстан мәчетләрендә татарча вагыза сөйләнелә, ләкин нинди генә җирлекне алмасак та кайткан кешеләр дә бар, бигрәк тә Казанда төрле инде милләт кешеләре бар. Кайберләре теге вагызны аңламый. Андый кешеләргә нинди киңәш бирәсез, мәсәлән, аларга да биттеге телефонда утыра башлар күбесе. Тәми багасын аңлам, ниләрдә телефон кереп тәлеф контактыда утыралар, тагын кая утыралар, соцсетьләрдә утыралар, андый кешегә. Хәм хәтта ки сөйләшергә ярамы ярар, ә мин телефонда утырам. Татарлар арасында да кешеләр бар, мөселманнар арасында да кешеләр бар, мин андый кешеләргә нинди киңәш бирәсез? Бу да инде теге безне гыйбадәттән сөйтләштерәбез инде, булай телефонда утыру, нәрсәдер эшләү, башка нәрсә белән шөгыльләнү. Без инде сабыр гына, әгәр дә аңламый икән, сабыр гына көтеп торырга кирәк. Әлбәттә, хөрмәт итәргә кирәк, имамны да кымыш алмаска кирәк, бүтән кешеләрне үзенә игътибарын җәлеп итеп, ул тиге читләштерә, кымышаулык китереп чыгара. Шуңа күрә, бик таныш гына утырырга кирәк дип саныйм андый вакытта. Әлбәттә, инде менә аңламый торган кешеләр дә була бит инде, вагазларны аңламый. Мен аңламаймын деп енді ол тіге өзінше шығарға түгел. Әмі тіге біздегі міне қой бір жерлерде башқа түрлі милләт Кавказға барсақ өз тілдерінде оқиылар аңламаймыз, әмі тыңлап отырабыз, қушылып шулай ұқ.
Шуңа қарай, енді мен тағы бір сұрау бар еді, Хазірет, ғұмын, мәселен, мәшетті өзін тұтуы деп, шулай бір кейін мәселе, енді шулай да мәшетке келіп кірді, шул беш вақыт намаз болсын, жұмға болсын, айырма жоқ. Мен мәселен, өзін ешкі тұрады еш, ғұмын, мәшетті. Бар ма тегі, аның шындай, мен универсальны қағыда деп айтайын де. Мен былай, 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 былай. Артығы ярамай, мен артығын орамға шықтырсы деген. Мен мәшетінің әдепләрі бар бит әлі, мен бар тиеш болған әйберлер бар, әдәп деген әйберлер. Міне әдәп, әдәпләріні деген кіші өзінде болдыра екен, ол кішіні бизей, ол құлқын бизей, аны әдәбін, әхләғын нығыта. Әгер де қарасақ, әхләқ өлшеуде де изі ғамәлерден ең ауыр, ең көп орынны алып тұра екен. Өлшеуге салынса, әхләқ изі ғамәлер арасынан. Хатта оқыған фарыз ғамәлерден де, башқа намазлардан да, бүтінісінен де ауыр болып, ең көп сауапны бере тұрған әйбір әхләқ. Жаңа көре, өзі біздің әдәбіміз, әхләбіміздің дәрістерге керек, мешітте де енді аның әдәплеріне бойсынырға керек. Кіргенде, аның көп әдәпләрі, кіргенде міне біз оқып кіреміз, дұғалар оқып кіру, оң аяқ білән кіру, әм енді тыныш қана кіріп енді мешіт намазы оқып алу, бір кім білән де сөйләшмейше, ең бірінші шейтіп намаз оқып алу, аннан соң енді тыныш қана келіп отыру, һәм алғы сафларға барып отыру деген бар. Қайбір кіші келе де бір пішмаққа, қаяда артқа кете, әмә ең сауаплысы алғы саф. Алғы сафның да ең алдағы, ортадағы. Имамнан қала ең алдағы, кім алдан келе, ең сауаплы орын. Аннан соң аның оң яғына екінші келген кіші, аннан соң сол яғына үшінші келген кіші. Шулай тіріп алғы сафына тұрып бару қайырлы, көркем. Аның бет енді міне әдәпләрі, имамға ұйып оқу әдәпләрі бар, неше еттіріп оқырға, неше өзіңіне тұрға, аяқларыны неше құйырға, бармақлар нешік болырға тиеш, бармақ көтеру, бүтін-бүтін нәрсенің жазылған әдәпләрі қабыл етілген. Ол бірдем қабыл етілген екен, нәрсе өзі біздің Әбу Ханифа мәзхабы бойынша біз оқимыз бетін намазларына, шушы әдәпләріне, тәртіптеріне өтерге тырысуға керек. Сафларын тигізлеп, тығызлап басыңыз деп айтылды имам мысалы үшін. Һәм инде ол тигізлік, ол да әдәпке кірә. Әгер де кімдер енді аяғын жәйі бірек қойған, аяқларын тірі-тірі бүтіндерге қымашаулық тудырып, аяқларын жәйі, кімдер енді е олдан қарекет ете, ол енді әдәп кіна түгіл, қатта теген намазға дағын кемшілік келе тұрған болы аңды уақытта. Қан көре, біз бірден болып, бір түрлі болып басырға тие, сафларының тегізлігі ол өзі бізіні тұтышымызға да бейлі, қолларының нешік тұруы да, баш киімі мәселесінде де міне баш киімі білен оқу намазына, ол да әдәпке кіре, ол да ол сүннет те мүстәхәп ғамәлде болып тұра. Ғұмымен міне бұл баш киімі тұрында сөз шыққа шенде сұрау бересім келе, шынан да көп әлхамдулилла біздің енді мүслима қатын қызларыбыз, алар урамда да іште де бүтін жерде яулықтан һәм аларның мұсылман екендері лә қоян енді қышқырып тұра деп әйтсең енді ләкин намазға кірген мұсылмандар арасында мәшеттен шыққаш енді башта киім жоқ һәм мұсылман мұсылман түгел екенін айырып та алмай ғұмен ғади уақытта да мәшеттә болсын мәшеттә болмасын намазда болсын намаздан тыш болсын мына бұл түбәтәйден йөру деп әйтсек енді баш киімінен йөру ол неше керек мына пайғамбарымыз неше көрген теге көбірек баш киімсіз йөргенме баш киіммен йөргенме дегендей Пайғамбарыбыз баш киімі білән жүрген, баш киімі һәр уақытта баш киімі білән енді намаздар оқығанда баш киімі білән. Фәкат хаж уақытында ғана мына ихрамда уақытта баш киімі білән оқылмай, анда баш киімі білән жүрілмей деп айтуға керек. Хатта бедеревке кіру әдәбінде де баш киімі кию хоплана. Баш киімі білән кіруге керек деп кетілә. Енді намаздар оқығанда шулай жоқ. Ол әйткенімізше мүстәхәп ғамәл болып тұра, сүннәт кінә түгел. Хайырлы болған ғамәл баш киімі білән оқы. Әлбәттә, аның намазы қабыл болмай деген сөз түгел, қабыл бола, баш киімі білән болмаса дағын. Әммә әйткенімізше енді міне біздің бір бүтін бірдәм екендігімізді көрсетіп тұрған белгі, соңынан мұсылман екендіктерімізді міне орамға шыққанда баш киімін салып, түбетәйін салса, біз ол да қалғанда мені айырмайын да, мен қалған арянда кіріп кеттім. Іріп юғалабыз, іріп юғалабыз, юғалып бітәбіз. Аллах тағала бет айта, Құранда, мен сізіні түрлі халықлар, қауымнар етіп яраттым бір-бірінің таныры үшін. Біз нешік танытабыз, егер де башымыздағы түбетәйін деген киірге ұялсақ, орамданы салып құйсақ, өзі біздің милли түсмірлеріміздің де біз сақларға тиеш.
يعني بزجاء من ملات بز ملل جبز ده أمانات بيرجان الله تعالى وزيت القرآن ده يتابع ترل خلق لار التربية راتندي دماغ بزان ساقلار غاتير أول يارات خانة بز قدر لب وزبنا ملات بزنا تل بزنا غرف خلات لار بزنا ملت اسمر لار بزنا ساقلار غاتير إن شاء الله يشلون ده إن البلد ملات بز ن أيرب بلا أنا سمعت أنا بقول نسكت بيتم үзін сотышында алар ойырылып тұр, башқа халықларға ашамасын деп келе. Міне түбетесіз оқушылар, алар кімдерге христианларға ұшы, солай бетінде, христианларға ұшы. Алар ғибадатханаларында баш киімін салылар. Мұсылманнар алай түгел. Баш киімсіз оқушылар кімдерге ұшы, христианларға ұшы болып шыға. Башқа халықларға ұқшарға тырышу келіп шыға мында. Бу инде булар белән кубарылар дип килә бит хадистә. Ешеннән дә куркынычрак инде мисаллар әлбәттә, ләкин шикәнә булмасын үзебезнең теге узангабызны саклап яшәгән булса иде иншаллах. Хәзер талдагы сорау кичтәк буладыр иншаллах. Аллаһ сүзе нинди мәгънәгә ия? Аллаһ сүзе инде һәрбер кеше белә, Аллаһ сүзен һәрбер мусламаннан тыгы муслам булган кешеләр дә, башка халыклар да белә, Аллах ул табынырга лайыклы булган бердән бер зат, ул бүтән галәмне барлыкка китерүче, бүтән нәрсәгә кудрәтле кеше җитүче зат, һәм бердән бер табынырга тиешле зат. Ә инде аны кайбер халыклар әлбәттә аны тиге мусламаннарның Аллаһы дип күзаллыйлар. Әмма Аллаһ тагала бүтән халыклар, бүтән кавымнар өчен бер, бүтән галәмне ул барлыкка китергән. Без менә шулай күз алдына китерергә тиеш. Һәм инде Аллаһ тагаланың һич кемнән тумады, һич кемне тудырмады, һич кемне тудырмады, һич кемнән тумады. Ул үзеннән үзе бар, аның башы һәм ахыры бетәчәге юк. Ул мәңгелек. Ихлас сүрәсендә без беләбез аның бөтен нәрсә кудрәте җитә. Менә шундый зат. Аллаһ тагала урынга да мохтаҗ түгел. Ул урын барлыкка килгән шу барлык бар булган, аның башы һәм бетәчәге юк. Ул үзеннән үзе бар. Менә шундый теге мәңгелек турында сүз чыккач инде монда һәм һәрвакыт кызыклы шундай ни китерәләр. Кеше дә мәңгелек зат, ләкин аның башы бар дип инде Раббыбыз аны теге менә барлыкка китергән, ләкин чөнки җәннәт һәм җәһәннәм ничек кенә булмасын алар мәңгелек. Без моңа ышанабыз, самине килеп чыга, мәсәлән, кешеләр әгәр дә я җәннәткә, я җәһәннәмгә керсә, шулай ук мәңгелек һәм менә шушы мәңгелекне күз алдыру һәрвакыт кыен дип әйтик инде. Менә бу кешелекнең мәңге дигән сүзе инде ул теге җаны гел мәңгелек булганга күрә шулай дип әйтәләрме? Менә жаннар да бит яратылган. Алар бит безнең гәүдәләребез яратылган шук, жаннар яратылган. Алар бит Аллаһ Тәгалә каршында вагъда биргәннәр, син яратучың, сиңа гыйбадат кылабыз, сиңа итаат кылабыз. Һәм инде шушы жаннар ана карынында 4 айда 10 көн булганда жан индерелә кешегә, адам балага инде. Аннан соң шул жанны шушы дөньяга килгән, теге караңгы кысан дөньядан, ана карыныннан килгән бала мәшәкатьле дөньяга килә бит инде шушы жанны йөртә, шушы жан белән инде кыямәт көн, кыямәт үлгәнче хәтле, әҗәл җиткәнче хәтле шушы жан бездә була, аннан соң инде жан яңадан чыгарыла, үзенең орбитасында, жаннар орбитасында була, аннан соң инде кыямәт көне җиткәч яңадан ул жан безнең гәүдәбезгә гәүдәбез яңадан яратылып хәтта бармак эзләренә хәтле үзегезнеке шикелле булыр дип нәкъ ничек булган шулай кубарылыр. Әмма бөтен кешедә 33 яшьтә булыр җәннәттә дип килә. Бу камил яш. Шушы жаннар мәңгелек я җәннәттә була, я җәһәннәмдә, я иман китергәннәр вакытлыча була җәһәннәмдә. Аннан соң инде жәннәткә чыгарыла иман китергән кешеләр. Менә ул ахират дөньясы, менә бу дөнья вакытлы дөнья булса, ахират дөньясы вакыт дигән төшенчә юк дип күз алдына китерсәк, анда мәңгелек. Менә шул мәңгелеккә күчәбез. Һәм күз алдына китереп чыннан да булмый. Хәзрәт, менә шушы кыйммәт көне турында сүз чыккач, авыр тема. Һәм күп кенә этник мусульманнар турында сүз бара инде әлбәттә, биш вакыт намаз ахирләре һәм чыннан да менә Аллаһ Тәгаләга ышанып, алты баганага да иман китергән мусульманнар турында сүз бармый, ләкин әле шөкер безнең шундый җирлегебез, без ничектер итеге ислам дине таралган җирдә тугач, аның турында белеп үсәбез. Ләкин менә кайбер кешеләр бар, алар әйтәләр инде, мин Аллаһка ышанам, ләкин менә сез сөйләгән кыямәт көненә ышанмыйм.
кубарылууга ашамый. Мына кабрге келтип койдук, аларды шырып беттилер. Инде бир нинди теги кубарылуу да жок. Яумул баъс кубарылуу күнү жок. Яумуддин кыямат күнү жок деп айталар. Инде яумул кыямат күнү жок. Мына аңа мен шамым деп айталар. Мындай кишилердин имандары турунда себети була. Алар хамаларга нинди кеңеш берет дегиз? Мына ар бир нерсенин шарты бар бит. Мына шарт мында инде аларнын эгерде мына мен кыямат күнү ашамым мен бия үлгөштүрүлгө ашамым деп мына имандын шартларынын бирсине гана ашаммаса да анын иманы дөрөс болмой. Шарт үтөлмөдү. Бүтүн шарт үтөлгөндө гана ул иман иман санала. Иман иман була инде. Эгерде мына мен Аллаха Тагалага ашанам, эмме китепларын ашамым, китабын кишилер жазган деп айта экен. Ол инде ышанмый бит инде Аллах Тагала бит айтып тура менин китапларымды кыямат күнүндө мен барлыкка кетерим Аллах Тагалага ышанмакчы була бит анын сөзүнө ышанмаган киши Аллах Тагалага ышанмаган сала күфр санала ан көрө бик коркунуч эгерде Аллах Тагаланы индер сойлап кына ышана экен ышанам дей эме мына зағиф мынын ышануы жерине жетпеген ан көрө инде бул кишилерге түшүндүрүүгө аңлатырга тырышырга керек ул нендер адымдар жасаган балки мына ушу адымдары себептүү Аллах Тагала бар ахырын хайырлы кылып аны тулу иманга кетирер үмүтсүз шайтан гана деп айтабыз бит инде анткени алар менен иштерге керек андайлар менен иштерге керек умуман өзүнө тилегенди башкага тилемише туруп мен болмас деген хадис бар биз инде башкаларга да мына өзүбүзгө тилеген өзүбүз иришкенди башкаларга да ириштирге тырышырга керек үйрөтүргө керек эң биринчи әтиәнебізге, алар білмей екен, қатыныбызға, балаларыбызға, туғанларыбызға, көршілерімізге шолай хақтар деп ойынша, біз оларны үйретуге, үндіруге керек, әлбетте. Шындай дәрежелер бар бит енді рухи халетіміздің. Аның бик қорқынышы бірінші дәреже. Анда кімдер болар? Анда Аллах Тағалаға шанмаған кішілер, яғни иманның мына шартларына тура кетіріп, шанмай ол аларның қорқынышы нәрседе, аларның ахиретте үлеші жоқ, яғни жәннәтіні көрмейешекләр. Екінші дәреже, мұнсы енді иман кетірушілер дәрежесі, һәм иман кетіріп, Аллах Тағаланың қошқанын өтеп, тиғаннан тыйылып ешевшілер дәрежесі. Бұлардың енді ахиретте үлеші бар, бұл кішілерінің хатта гүнахлары болса да жәннәтке кіру мүмкінлігі бар, гүнахлар үшін жауап беріп, әлбетте. Үшінші дәреже, Аллах Тағала қошқанын өтеп, тиғаннан тыйылып қана қалмай, үзендә үстәмә изгелекләр кылуны гадәт итә һәм гыйбадәтләрен яратып, хузурланып, хушланып башкара. Һәм инде 4-нче дәрәҗә үзендә ике күркәм сифатны булдыра. Беренчесе бер кашанда күнләшми, хөсетләнми, бер кемгә үпкәләми. Һәм икенчесе аңа начарлык эшләсәләр, яхшылык белән җавап бирә. Татарда әйтәләр, таш белән атканга аш белән җавап бирә белү сифаты. Мен аманды кишилерге Аллах Тагала бу дүйнөдө эки бөлөк берди. Анын биринчиси жүзүнө нур берди анды кишинин. Ам экинчиси дей киши таануу илими. Пайгамбарыбыз айтты, киши таануу илими бик ауыр деди. Эми Аллах Тагала муну өзүнөн өзү бере, шушу сифатка ээ болгон кишилерге. Жүзүндө нур, мына карагыз, кой вакытта кой бир кишилерди көрөсүң, шундай нурлуу балкып туралар. Бигирек да үлкен яштагы аби бабайларыбыз нурлуу. Аны эмне үчүн нурлуу деп ойлойбуз? Алар Чөнки хөсөт, көнчілік деген әйбір қалмаған, аларның ғымыры ұзған, дүнияға нәфіс кемеген. Алар нашарлыққа, яқшылық бөлі, міне балалар башына мені отланса да, ұнықлар, алар сүйіп қарайлар. Әтиянесінен де яқлайлар, арқыл тедіртмейлер. Шылай бет. Міне алар нұрлы. Шыған көре әбей бабайларыны балалар, ұнықлар да ярата. Аларны көргәшсіншіктер көңілге хош болып, рахат болып кете. Алар білі андай міне нұрлы кішілер білі аралашасы, сүйлешесі келе. Әйінді хүсетлі, күншіліклі, ғыл нашарлық зұлымына шығып тұратырған күшілеріні Аллах Тағала қарай үзілейті. Алардан нұр қаша, алардан күші шетләше, өзі де өзіне өзі бекленіп, шетләтіп, шетленіп, еші тұрған болағанды күші. Мені шындай болудан сақ болары керек. Әгер де шушы екі көркем сифатқа ие болса, әдем баласы қолған бүтін көркем сифатлар аңа ябышып, иеріп келе. Ол сабыр да бола, ол түзімді да бола, ол кішілікті де, ол мархаметлі де бола, ол игілікті де бола. Бүтінісіңіз ішіне ала, мына бұл көркем сифат. Шынан, амашаллах,
Шушы дәрәҗәләрне үтеп барыбызга да инде югары дәрәҗәләргә ирешү насыйп булсайды. Бу дөньяда да һәм инде бигрәк тә ахиретте дә рафикул әһләләрдә булырга насыйп булсайды. Алдагы сорау инде Илхам хәзрәт, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям атнаның кайсы көнендә вафат булган? Бу көнне мусламан кешесе ничек үткәрергә тиеш? Бармы андый бер төрле гореф-гадәт? Инде Пәйгамбәрбез бүтән галимгә рәхмәт сөйләргә ярдәм сөйкле Пәйгамбәрбез Мөхәммәд мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул туган көнендә вафат булды дигән фикердә күп галимнар инде. Ягъни ул душанбе көнендә вафат булган, атнаның душанбе көнендә төш турында дип килә. Инде числасы турында төрле фикерләр бар. Инде сәфәр ае ахырында дип тә Рабигъул әвәлнең икесендә дип тә 12-сендә дип тә килә галимнар төпле фикергә килеп бетәлмиләр инде, әмма күпчелек менә шу 12-нче Рабигъул әвәл дип нәк туган көнен атыйлар. Аллаһ Тәгалә үзе белүче, шул хатлы тиге бәхәс күп тара торган әйбер түгел, әмма без инде ничек кенә булса да, без пәйгамбәрбезне, бөтен галимгә рәхмәт, шун җибәргән пәйгамбәрбезне хөрмәтләп, аны искә алырга, әмма инде ул үлгән көнне без кайгырып, зур тирән кайга бирле үткәрергә түгел, пәйгамбәрбез үзе дә аны яратмас иде. Инде без аның рухына дуалар кылып, үзебез дә изгамәлләр кылып, Коръән укып, хайыр садақалар бір мискіндерні сүйіндіріп, нашайттыр өзіншәлікілі бір ұздырып, іске алсақ, хайырлы болыр. Омен, мысалан, біз мәтінде пейғамбәрі бізні іске алуды өйтеміз. Туғанлары бізді вафат болмай тұрмай, әбей бабайлары біз не қызаныш, әтиенелерді иншалла. Хәм тіге, хәр бір сіне күн сайын тіге, Коръән укып, Хәр берсенә мәсәлән санап чыксаң, күркәм гадәт булыр иде, чөнки минем әби шулай эшли. Әйе, бик яхшы. Әгәр дә кеше менә намаз укыган саен, мәсәлән, намаз ахырында Коръән укып, мәрхүмнәргә дуа кылабыз. Без әлбәттә иң беренче пәйгамбәрбезгә кылабыз. Һәр вакытта каяда пәйгамбәрбез калмый, дуадан калмый. Әлбәттә үзебезнең туганнарыбызны да, без якыннарыбызны да нинди генә дуа булмасын, без аларны искә алырга тиеш, әлбәттә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, искә төшереп үтәбез, бүген бездә кунакта Мамадыш районының имам мөхтәсибе һәм Мамадыш совхозы бистәсенең рәхимле мәчете имам хатыбы Илхам хәзрәт Миңнегалиев инде иншалла безнең сорауларга бүген ул җавап кайтара. Хәзрәт, алга таба дәвам итсәк буладыр. Алдагы сорау, шулай тамашачылардан килеп ирешкән сорау. Җәмәгать намазы вакытында бер хатын-кыз башка хатын-кызлар өчен имам була аламы? Әгәр дә, мәсәлән, иратлар имамнар булмаса. Инде шундый ишраклар бар, шуннан да кайбер урыннарда хатын-кызларны имам булып басып, намаз укытулары турында әле хәзерге вакытларда ул пәйгамбәр заманында да булган хатын-кызның имам булып. Әмма хатын-кыз имам булып баса ала, хатын-кыз җәмәгатенә, әмма бер шундый ир-ат имам булмаган ишракта дип әйтергә кирәк инде. Гомумән алганда хатын-кызның ялгыз укыган намазы күпкә хәерлерәк. Өендә аерым бер урында, аерым бер минут, аерым җирдә генә әйтегендә, шаршау артында аның аерым бер урыны булып, ул хәерлерәк санала. Әмма имам булып укыту, ул башкаларны өйрәтү, намазга үндәү максатыннан җыелдылар, мисал өчен хатын-кызлар бер кем бер нәрсә белмәй, бергә утырган җирләрендә арадан берсе имам булып, әмма ул алгы сафка басмый, алга басмый, имам баса торган урынга, алгы рәттә була уртада. Шайттырып уку бар. Әйткәнебезчә, иң хәерлесе ялгыз укулары. Бу шул өйрәнү максатыннан гына шундый ниятләр булганда инде рөхсәт ителә. Алдагы сорау, кайсы шәһәр ислам тарихының беренче баш каласы санала? Ислам шәһәре баш каласы бармы ул? Менә теге һәр кем үзенең шәһәрен башкала әйтеп күрәсе килә. Менә безнең татар халкы инде Болгарны исламның башкаласы әйтеп күрә. Безнең халык өчен инде исламны, ислам динен кабул иткән халык инде кайбер урыннарда менә шуннан да исламның башкаласы дип теге әйтеп тә йөриләр инде. Чөнки Россия җирлегендә беренче мәртәбә ислам дине шушы Болгар җирлегендә кабул ителде. Әмма ислам менә тарала пәйгамбәрлек килеп тарала башлаган урын инде Гарабстан җирләре дип әйтегендә Мәккә шәһәре Кагбатулла булган урын,
аны башкалай итеп күрергә була. Инде Аллаһ Тәгалә һәр баршаларыбызның да менә шу изге булган урыннарыбыз дип әйтәк инде. Булгар безнең халкыбыз өчен, Мәккә инде бөтен мусламаннар өчен шундый изге урын, Кабатулла хаҗ кыла торган урыннар. Аларны шуннан да менә баш шәһәр иттереп күрергә була. Менә Мәдинә шәһәре. Пәйгамбәрбез бит инде Мәккә шәһәрендә дин таралганча Мәдинәгә китә дип әйтегенне һәм Мәдинәдә иркен рәвештә динне алып бара. Аның менә шулай ук мусламаннар тормышында роле нинди менә бу Мәдинә шәһәренең? Менә Мәккә белән Мәдинә алар ике бер туган шикелле. Алар инде шуннан да менә Мәдинә шәһәрендә әйтеп китәргә кирәк. Алар бер-берсен туландырып, Мәдинәдә пәйгамбәрбезнең каберлеге дә шунда, шунда җирләнде. Ислам динендә мөһим рол менә Мәккә белән Мәдинә хиҗрәт кылуда шушы ике шәһәр арасында була. Мәдинә шәһәре дә ул исламның баш каласы дип әйтергә була. Була инде алайса. Иншалла менә шуннан да безнең хәрбербезгә дә анда бу анда барга насип булсын. Әйе, иншалла. Чөнки дип әйтә башлагансыз. Чөнки менә аларны ничектер аерып әйтсәң, кайсыдыр үпкәләп калыр шикелле. Аларны куркмыйча әйтергә була. Менә без Болгарны да әйтә алабыз бит инде үзебезнең өчен ислам баш каласы. Безнең җирлек өчен дип әйтә. Безнең җирлек өчен дип әйтә. Иншалла шул булсын да инде хәзрәт. Алдагы сорау хатыны вафат иренең мәйетен юа аламы? Менә иң хәерлесе мәйет юганда ир кеше ир кешене юу, хатын-кыз хатын-кызны юу. Әгәр дә вафат булган ир ир вафат булды икән, ир кеше булмаса юырга, хатыны ирне юа ала. Чөнки аларның әле никахлары саклана 4 айда 10 көн дәвамында ул әле аның вафат булган иренең дә хатыны булып тора. 4 айда 10 көн узган шуңа күрә ул аңа мәхрәм булып санала инде, шуңа күрә ул аны инде юа ала. Инде ир хатынны юу мәсьәләсендә хатын вафат булса, аларның никахлары киселә. Ул аның өчен инде мәхрәм була алмый, шуңа күрә инде ир кеше хатынны юа алмый. Ләкин кайбер фикерләр бар, ир кеше дә юа ала дип, нинди шарақта ул аны күрмичә, карамыйча һәм кул белән кагылмыйча, перчатка белән мисал өчен. Андый фикерләр бар, әмма инде кеше булмаганда. Әйе, хупланылмый, хупланылмый. Кеше булмаганда менә шундый килеп чыкты вазгыят. Ниндер сугыш бара, каядыр килгән затырга кирәк. Менә шундый вакытлар булганда инде. Әмма кагылу ярап, кагылу харам. Ул ят, ят була инде, никах өзелгән була. Шундый ишрак кына. Әмма иң хәерлесе ир кеше ир кешене ю, хатын-кыз хатын-кызны ю. Ә димәк, безнең әле хатын хатынның ире вафат булса, никах дәвам итә. Әгәр дә инде хатыны вафат булса, инде никах үзеле шунда ук дип әйтәбез. Әйе, сәбәп шул, сәбәп шул. Сәбәп шул. Хәзрәт, алдагы сорау, сөннәтләүнең шартлары нинди? Аны кемдә башкарырга тиеш һәм махсус сертификат кирәкме? Менә кемдә башкара булган мәлем бит инде. Менә мөселманнарда бит инде сөннәткә утырту дигән йола бар. Сөннәткә утырту ир балаларны инде җинси агъзасының инде тире каплам өлешен кисеп аны ашыгырак калдыру бу инде шәригатебездәге йола пәйгамбәрбезнең сөннәте булып тора. Пәйгамбәрбез гомумән туганда ук сөннәтле туган. Инде моны башкаларын да инде сөннәтләү ул безнең йолабыз сөннәт үзе үк исеме үк әйтеп тора аның сөннәт гамәле икәнен инде. Һәм аны ваҗиб дип тә әйтәләр инде, аны үтәргә кирәк. Шуннан да ул безнең сәламәтлегебезне дә тәэмин итә. Сөннәтләгән ир ат ул сәламәт, сөннәтле ир белән хатын арасында якынлыкта инде аларга шир төрле ширләр күчмей, рак кебек авырулардан да саклый дип килә медикларыбыз әйтә инде бу турыда. Һәм инде сөннәтләүнең аның бит бар вакыты кайчан сөннәтләргә ярый дигәндә 7нче көндә сөннәтләү сөннәт гамәл булып тора 7нче көндә 7нче көндә өлгермәсәң 14нче көн 14нче көндә өлгермәсәң 21нче көн дип тә килә ни кадәр иртә булса шул кадәр хәерле балага зыян килми
медиклардың фикірі шалышмасқа мүмкін біраз, алар сыңырақ сүннәтләуіне құплай. Әмә бала әлі оңы білән біліштірмеген вақытында сүннәтләу қайырлырак. Үскәш оланы ұяла, оланы әйтірге де, аны ол неде психик бір кешерге мүмкін, халет кешерге мүмкін, ауыр қиынлық кешерге мүмкін. Жаң көре мүмкін қадар ертерек сүннәтләрге керек. Әмінә, инде мында кімдер башқарға тиеш деген бәлінс қалып барағамы, нәсі әшілерге? Біз яши тұрған дәулет, ол хақуқи дәулет бет енді. Әгер де біз сүннәтші бабайлар білән, ол шариғат бойынша ярыйды. Әмә аның келіп шығырға мүмкін шындай хәлләр болып тұра, андай шырақлар. Кімдіңдер мені қуан кетіп, тоқтай алмайша зиян келерге мүмкін, кімгәдір башқа түрлі зиян келерге мүмкін. Әмма нешік кіне болмасын, кім кіне башқарса да, ол тәжірибәлі болырға тиеш, білгіш болырға тиеш бұл өлкеде. Сүннәтші бабай ма, сүннәтші ма ол. Әмма медиклар тарапынан, қазіргі шартларда, медиклар сертификатлы кішілер тарапынан ішленсе, көпке хайырлы. Анда енді жауаптылықны алған бола, аның документі да бар. Әгер де енді бір-бір хал болса, бірінен де рұқсаты болмаған кіші сүннәтләсе, аны жауаптылыққа тартырға мүмкіндер. Бір қалғанда ол да кішкентай ғана болса да операция бет енді. Әйе, операция енді, операция. Шыннан да мына бұл сүннәтләу сәйттегі жетінші күнге еске түсіріп кіне кетейік енді, тағы нендей біздің көркем йолалар бар мына осы жетінші күнде өтері тұрған бала туғаш? Мына бала туғаш жетінші күнде әдетте ғақиқа құрбаны шалу бар. Ир бала туса, екі құрбан, қыз бала туса, бір құрбан шалу. Енді бала сәлемет болсын, буынлары анық болсын, ауыртмасын деген тілектілер білән енді ғақиқа құрбаны. Шылайық ғақиқа садақасы беріле шешін олып, баланың шушы шешіні үлсеп, алтын бәйесіне әйләндіріп ғырамын, шушы алтын сұммысында хайырыны мәскінлерге мұқтажларға тарату. Мына бұл йолалар бар. Әлбәттә енді ең бірінші біз баланың ішіткен сөзі лә иләһә илләллаһ мұхаммәд расулуллаһ иман кәлимәсі болсын деп енді бірінші ішіткен сөзі. Аны хатта жиде күн болған шы оған роддомда уақытта әйтіп әтесі әнесі әйтіп құлағына айтты. Һәм енді исім қушу йоласы. Исім қушу йоласы бар. Исім қушуны біз әлбәттә көркем матур исемнәр сайлап кушырга тиешбез. Моны алдан әзерләп, кай вакытны шулай килеп чыга, исемне алдан әзерләмиләр, загызда яздырырга кирәк, яздырып куялар да, аннан соң ул исемнең хәзрәте янына килгәч, хәзрәт әйтә, бу исемнең мәгънәсе бик ямьсез бит, инде язылган бит инде диләр. Әмма язылган булса да, хәзрәт тәкъдим иткән икенче исемне кушырга була, кушырга кирәк тә, була гына түгел, чөнки Пиғамбәрбіз әйтті, сіз қиямет күні шақырлыс есімлеріңіз білән, хәм әтейлеріңіздің есімлері білән деп. Есімлеріңіздің мәғнәлі көркем етіп құшығыз деп әйтті. Есімлері де матур көркем болырға тиеш. Жәннәт ішігі түбінде бір түркім сауибаларының жылап тұрғанын көрді. Миғражда уақытта Пиғамбәрбіз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи вассалам. Ник бұлар жәннәтке кірмеген деп сұрағаш, біз деп әйттілер де, түрлі біз түрлі яшта вафат болдық, бала қияфетінде қубарылдық. Дүниеда вақытта бізге емсіз есімдер қошқанлар, шул себепті жәннәтке кіре алмайша тұрабыз деп әйтерлер де. Көрен көркем болырға тиіс есімдер біз. Иншалла шулай болсын да, енді һәрбіребізге көркем есімдер тек балаларыбызға қошырға насыйп болсын дегендей, һәм енді бүтін өзге нәрсе әйтмешли, жәннәтке кірген насыйп болса деген тілекте сау болашабыз. Не қызғаныш, уақытыбыз шығып килә. Һәм бүгін мында килгән өчен хәзрәт җавап кайтарган сезгә Аллаһның рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Һәм инде әлбәттә сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракату. Хөрмәтле хәзрәт ва тамашачылар, эфирда имам Насыйх тапшыруы иде. Сезгә төшерәбез бүген бездә кунакта Мамадыш районы имам мөхтәсибе һәм Мамадыш сафхозы бистәсенең Рәхимле мәчетенең имамы Илхам хәзрәт Мингалиев иде. Аллаһ Тәгалә аңа да һәм сезгә дә рәхмәтен, сәлемен бирсә иде. Сәламәт булыгыз, гыйлемле булыгыз һәм әлбәттә әгәр дә сезне борчыган сораулар калган булса, аларны юллый аласыз, экранда күрәсез адресларыбызны. Иншалла, хәзрәтләребезгә, имамнарыбызга җиткерербез. Сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.